MTV. Selam dostlar. Efirda sizni Tatar estradasının şәп җырларын белән сөендереп торучы музыкаль каймак хит парады. Бу атнада җырчыларның спортка булган мөнәсәбәтләрен ачыкларбыз. Киләсе сәгать дәвамында мин, Ренат Итей, сезгә җырчыларның кайсы спорт төре белән шөгыльләнүен дә, нинди бәйгеләрдә катнашуларын да сөйләрмен. Бездән аерылмагыз, башлыйбыз. Хит парадыбызны Алинә Даутова ачып җибәрә. Җырчы футболны һәм тимер аякташуны бик ярата икән, ләкин үзе ул спорт белән шөгыльләнми. Шулай да кечкенә чакта малайлар белән туп типкәнен, аларны йыга-йыга футбол уйнавын елмаеп искә ала. Алинә шулай ук мәктәп елларында мылтык белән ату ярышына барып, беренче урын алуын да искәртеп узды. Ул ярышта мин егетләр арасында бер үзем идем, горурлануымны әле дә хәтерлим, ди җырчы. Кем белә бит, бәлки аның 1000 тапкыр гафу үтенәм җыры шул егетләргә багышлангандыр да. Тыңлыйбыз. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Сөйдерләп янган жанда яңа хисләр тисүнде, башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Иреннәреңдәме әлдә саклана йөрәгемдә, зәңгәр күктәй, зәңгәр күзләр, бары тик синдә генә, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлектәге мәхәббәтем, җанда саклаган өчен, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым, гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Чираттагы премьера Эльмира Сөләймановадан.
Татарстанның атказанган артисты бернинди спорт түрі белән дә шөгыльләнми. Бу ялкаулык түгел, җырчының вакыты юк. Гастрольләр күп булу сәбәпле спорт белән шөгыльләнә алмыйм дип аңлатты җырчы. Ләкин шулай да сез Эльмираның чаңгыда шуганын, бассейнда yüzгәнен күрә аласыз. Ә менә тимер аякта шуганын күреп булмас, чөнки ничек кенә тырышмасын ул өйрәнә алмаган. Мәктәп янында урнашкан шугалакта егылып 3 тапкыр бер кулны имгәттем дә, аннан кул селтәдем ди. Дусларыма җырын башкаручы Эльмира Сөләйманова. Каршы чыгып атын бәйләр достың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урын дусларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Bir iski dus yüz yananı almaştırmaz diler bit. Kirdiyseler utqa kirem sınalgan duslarım dip. Kirdiyseler utqa kirem sınalgan duslarım dip. Küngel türlerimde uğrını duslarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Kızga sever idim dostlar şeşegillerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Jırlap ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Küngel türlerimde uğrunu dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Karşı çıgıp atın beyler dostun bulsun digenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Küngel türlerimde uğrunu dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Türlerimde uğrunu dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Танылган җырчы Иркә спорт белән яхшы мөнәсәбәттә. Ул кирәк булса йөгерү, йөзү ярышларында да катнаша ала. Чөнки әлеге спорт төрләрен бик ярата һәм шөгыльләнә икән. Үзен формада тотар өчен Иркә спорт залга йөри. Җырчының җәй айларына ябыгырга теләүчеләр өчен киңәше дә бар. Иртән иртүк, йокыдан торгач та ач карынга йөгереп кирегез. Организм өчен дә яхшы, тиз генә 1-2 килоны да ташлый алачаксыз диде ул. Иркәнең киңәшен язып куегыз һәм Шынвәли җырын тыңлагыз.
Башкортстанда яшәп иҗат итүче Урал һәм Азалия Рашитовлар гаиләсендә иртән физик күнегүләр эшләү традициясе бар. Моны җырчылар яхшы кәеф булсын өчен дә әйбәт, сәламәтлеккә дә яхшы йогынты ясый, дип аңлата. Рашитовлар гаиләсе универсиада, олимпиада уеннарын калдырмый карап бара икән. Үзебезнең туганнар ярышкандай, аларга көч биреп карыйбыз. Спортсменнар белән бергә борчылабыз, куанабыз, дип сөйләде Азалия. Бик эмоциональ Рашитовлар бүген 12нче позицияда. Клипларын карап китик. Музыкаль каймак тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Һәм 11нче позициядә безне Хәмдүнә Тимергалиева сәламли. Хәмдүнә апа алдалап тормады. Яшь вакытта да, хәзер дә спорт белән бик кызыксынмыйм ди. Җырчы спорт белән бәйле бар яңалыклардан хәбәрдар, ләкин бер спорт төрен генә күзәтеп бармый икән. Спортсменнарга карап сокланам. Алардагы үҗәтлек, тырышлыкка таң калырлык. Барысына да уңышлар гына телим, ди Хәмдүнә апа. Biz ise Хәмдүнә Тимергалиевага музыкаль каймак киңлекләрендә уңышлар телибез һәм җырына күчәбез. Басып сайрар өчен кышлар сайлаган буктал кирәк. Сынауларда сынмас өчен иңен куяр дус кирәк. Серчи чарлыкка янырлык ышанычлы дус кирәк. Бу дөньяда яшәр өчен арка терәр дус кирәк. Эзләр белән сайрап тора, ал кирәктә җырларым, җырлар кебек җырлап кына бергә яшәгән дусларым. Canlarımdan artık görem indi sizle dostlarım. Gözlerim bile sayrap durar, kalp yürekte kuşlarım, kuşlar kebek şırlap kınar, birge yaşayan dostlarım. Футбол, гимнастика, биатлон, тимер аяк ташуы – бу спорт төрләрен Эльмира Калимуллина ярата.
Җырчы балачакта үзе дә сәнгатьле гимнастика түгәрәгенә йөри. Кызчык хәтта танылган спортчы булырга да хыяллана. Ләкин җыр моңа сәләте өстенлек ала. Нәкъ менә әлеге сәләте ярдәмендә ул бүген музыкаль каймак хит парадының 10нчы баскычын яулый. Эльмираның «Мин сине Ходайдан сорадым» клибына күз салыйк. Тик сине күзләдем таңнарда, эзләдем табуга юрадым. Таңыбыз, җаныбыз бер бетеп, мин сине Ходайдан сорадым. Бер сине табасы юлларда, язмышым мен кабасынады. Сынмадым, бары тик ялварып, күкләрдән мин сине сорадым. Тик сине эзләдем, тик сине, күзләрем булды гел юлларда. Син күкләр җибәргән бәхетем, мәңге кал янымда югалма. Тик сине күзләдем таңнарда, эзләдем табуга юрадым. Таңыбыз, җаныбыз бер бетеп, мин сине Ходайдан сорадым. Мин сине ятларга калдырмам дип моңланучы Илгәрәй узган елны ныклап спортзалга йөри башлаган. Аның хәтта шәхси тренеры да бар. Яшь барган саен гәүдә төзелеше үзгәрә. Аны карап, матурлап торырга кирәк дип белдерде ул. Башка ир-атлар кебек Илгәрәй дә футбол белән кызыксына. Бик кызыклы матчларны күрми калса, интернеттан табып, кыска вариантларын карый хәтта. TMTV Production төшергән хисле клип белән Илгәрәй бүген 9нчы урында. Көнләмә күңелең сүреле, Йөрмә минем артта. Тиздән мин өйләнәм. Үзелгән көндә дә өмөтең үзелгән көндә дә онытма дөньяда мине барын, мин сине ятларга калдырмам. Өзелеп калмаса юллары. Матурым, Әу, теге кыз кем иде ул? борчылма җаным. Мин сине беркемгә алмаштырмам. Сине мине ятлардан көнләмә, көнләүдән тулган зар түгел. Сине мине өчен бит бер генә, ятларга бирерлек яр түгел. Өмөтең үзелгән көндә дә онытма дөньяда мине барын, мин сине ятларга калдырмам. Өзелеп калмаса юлларым. Җырчы Чәчкә спортның бар түрендә яхшы дип саный. Ләкин үзе ул берсе белән дә шөгыльләнми. Мәктәптә, көллияттә укыганда волейбол, баскетбол уйнарга яраткан. Хәтта бәйгеләрдә дә катнашкан. Ләкин әлеге мәхәббәт дәвамлы булмаган дип әйтергә кирәк.
Чөнки хәзер чәчкә хәтта ярышларны да карарга яратмый. Күрәсең, җырчы үзен бары тик сәнгатькә генә багышлый. Матур дөнья, сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Гадилектә, матурлыкта, туганлыкта безнең көч. Сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Мәскәү егете Айрат Сафин хит парадыбызның 7нче баскычын яулый. Айратның тән төзелешенә карап ук спортка булган мөнәсәбәтен әйтеп була. Җырчы бар буш вакытын спортзалда уздыра. Ләкин гастрольләр вакытында буш вакытны спортзалда уздырып булмый. Шулай да җырчы физик күнегүләр ясап, үзен формада тотарга тырыша. Ә футбол уеннарын ул бик яратып карый икән. Һәр вакыт үзебезнең җыелма өчен җан атам, дип тә өстәде ул. Кайыннар ай-хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты мылтама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк, йоклама, егет, йоклама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк, йоклама, егет, йоклама. Егет яна кызга күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибеләр. Егет яна кызга күз атып, сандугачлар йөри узатып. Йолдызлардан әнәже сибеләр. Kavuşalar karlar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım, yok bir silgene. Даими рәвештә музыкаль каймак хит парадында яңадан яңа җырлар белән катнашучы Рамил Айметдинов барлык спорт төрләреннән футболны аерып әйтте. Җырчының яраткан футбол командасы да бар. Ул Барселона җыелмасы икән. Буш вакыт булганда җырчы йөгерергә ярата. Җәй көне саф һавада шөгыльләнсәм, кыш көне спортзалга барам. Сәхнә кешесенә үзен формада тотарга кирәк дип тә аңлатты җырчы. Рамил Айметдинов 6нчы урын. Мәхәббәтемне
tapdım Мәхәббәтемне таптым Ярты дөньяны гиздем Аякларымны сизмим мин Яратканымны таптым Кайда басканымны сизмим Үз бәхетемне таптым Кил, кил минем җаным Кил, кил бәгыркәем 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 Була! Гомер буе эзләдем Гомер буе эзләдем Эзләп таптым Күзләремә бер карауда Кабыздың сөю хисең Күзләреңә карадым да Дәртләтең сөю хисең Кил, кил минем җаным Кил, кил бәгыркәем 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 Ландыш Нигъмәтҗанова бөтен спорт төрендә үз итә. Җырчы сәламәт тәндә сәламәт акыл дигән фикер белән килешә. Шуңа күрә дә үзе ул фитнес залга йөри. Даими рәвештә булмаса да атнага 1-2 барам дип белдерде ул. Гаиләләре белән алар хоккей, футбол уеннарын карарга йөриләр. Акбарс яки Рубин уеннарында буласыз икән, янәшәндә утыручыларны да күзләргә онытмагыз. Бәлки янда Акбарс алга дип кычкыручы Ландыш Нигъмәтҗанова да булыр. Әлегә ул сезнең телеэкраннарда юк инде җыры белән карыйбыз. Яратуың кирәк түгел Юк инде Ялган кебек бөтен сүзең Юк инде Диеп бәрли күңеле камап Нигә ялгыштың Юк инде Яратуың кирәк түгел Юк инде Ялган кебек бөтен сүзең Юк инде Диеп бәрли күңеле камап Сине сагынып Күзләрең, синең күзләреңдә Сүзләрең, шаһит хисләремә Хыялым, тик сине ярату Иде бит Уйларымда син идең Күңелемнең түрен биләдең Бар дөньямның ямен алдыңда Югалдың Юк инде Яратуың кирәк түгел Юк инде Ялган кебек бөтен сүзең Юк инде Диеп бәрли күңеле камап Нигә ялгыштың Юк инде Яратуың кирәк түгел Юк инде Ялган кебек бөтен сүзең Юк инде Диеп бәрли күңеле камап Сине сагынып Музыкаль коймак хит парадында 20 елларым клибы белән катнашучы Булат Нигъмәтуллин спорт төрләренең барысы белән дә азазлап кызыксына. Җырчы хоккей, футбол уеннарына дуслары белән җыелышып барырга яратуын да әйтте. Спорт уеннарын карарга баргач, стадиондагы атмосфера ошый миңа. Социаль статус, нинди милләттән булуың һәм башка стереотиплар югала. Бөтен кеше бер булып җан ата, рәхәт дип кызып сөйләде Булат. Без хәзер бөтенебез бер булып, аның клибын карыйк. Булат бүген 4-нче урында. Ака гомерләр, ага су кебек Үтә яшьлегем,
de Ötken gündürge Türlüsün turı kildi gürge Sağış kaplasa Ayas kugünü Şatlık yılmayıp Açtı kümülü Yegire yıllarım Barılıp karadım Gözünü yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Рамил Галимжанов футбол, волейбол ойыннарын ярата. Сіз мыңа ышанмассыз. Шулай да әйтәм. Тыныч хылыклы, біраз ұялшан Рамил автоузышлар һәм кагыйдәләрсез сугыш бәйгеләрен яратып карый икән. Ә үзе йөгерү белән шөгыльләнә. Җәй көннәрендә Рамил улы белән рәхәтләнеп футбол да уйный икән. Кем белә бит? Бәлки Галимҗановлар нәселендә танылган футболчы үсеп киләдер. Анысын инде вакыт күрсәтер. Ә без хит парадның 3нче урынын яулаган Утыр әле әни яннарыма җырын тыңлап узыйк. Утыр әле әни яннарыма Бер сөйләшик әле туйганчы Сөйлә хәлләреңне Тыңлыйм әле күңел булганчы Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Утыр әле әни яннарыма Бер бушатыйм әле күңелне Син янымда булган чакта миңа Шундый рәхәт, шундый күңелле Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Кулларым алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Ризат һәм Зинира Рамазановлар дуэты лидерлардан бер позиция гына калышып, музыкаль каймак хит парадының 2нче урынын яулый. Зинира буш вакыты булуга спортзалга барудан баш тартмый икән. Ә Ризат волейбол уйнарга ярата. Ә карарга яратмый. Җырлы гаиләнең гомумән хоккей, футбол дип ушы китми. Ләкин моңа да карамастан, Ризат Казанда узган бөтен дөнья футбол чемпионатында безнекеләр өчен җан атарга барган. Без исә җырлы гаилә Рамазановларның яратам димәсен җырларына төшерелгән клибын карап, физкультура ясап алыйк әле. Күбәләк шикелле Күп йөрдең шаяртып Шәшкәдән шәшкәгә Мәхәббәт таратып Шәшкәдән шәшкәгә Мәхәббәт таратып Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Күпме җансызлана Минутлы хисләрдән
Ашы яшьләр тама Гаепсез күзләрдән Ашы яшьләр тама Гаепсез күзләрдән Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин Яратам димәсин Җаныма кермәсин Вакытлы гына яр булсаң Яныма килмәсин. Бүгінгі музыкаль қоймақ шығарылышының абсолют лидері Миндияр Шаймарданов. Жыршы егет мәктәптә оқығанда футбол һәм баскетбол түгәрәкләренә йөргән. Заманында Миндиярның татарча көрәш бәйгеләрендә катнашып, югары дәрәҗәләргә дә ирешкәне булган. Хәзер инде ул бәйгеләргә йөрү өчен түгел, ә үзен формада тоту өчен йөгерә һәм спортзалга йөри. Бер булганнан бар да була диләр. Бу сүзләр Миндиярга да туры килә. Киң кырлы талант иясе Миндияр Шаймарданов сезнең каршыда. Синең карашларың клибы белән. Абсолют лидерны каршы алыгыз. Тәрәзәмдә аяктысы Тәрәз каршымда кайын Гүя кайын моңсуланып Сагынадыр кебек яркайын Синең карашларың, карашларың, карашларың Мин онытмамын, онытмамын, онытмамын Синең карашларың, карашларың, карашларың Мин онытмамын, онытмамын Карашларың Ай нурыны да назланадыр Біз утырткан аккайын Сине күрми яшәүләрдән Үзгәләнә минем җаныкаем Синең карашларың, карашларың, карашларың Мин онытмамын, онытмамын, онытмамын Музыкаль қоймақ нәтижелері шығарылды. Татар эстрадасының спорт жанлы жырчылары да ашыкланды. Демәк, саубуллашыр вакыт. Мин, Рената Тый, сезгә спорт белән шөгыльләнерлек дәртегез булуын һәм сау-сәламәт булуыгызны теләп, саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.